ижадын ижади әтәрімді музей директорына Зәбира апай Меңлеғали қызына тапшырамын. Ушы күндәрдә Күгәрсен районында Зәйнәп Биишева исемендәге әдәби премия тапшыру тантанаһы булып узды. Изге юла буенча Сара әдибәнең туган авылында туйымбәттә узгарылды. Әйткәндәй, был мәртәбәле премия быелгы лауреаттар менән бергә бөтәһе 64 кешегә тапшырылган. Безнең Башкортстанның халык язучысы Зәйнәп Абдулла кызы Биишеваның йорт музее 1998 елда асылды һәм шуннан бирле эшләп килә. Менә быелгы ел инде 25 ел тула декабрь айында безнең музей асылганга. Зәйнәп Абдулла кызы Биишеваның исемен мәгъләштерү максатында Зәйнәп апайның премияһы булдырылды һәм ул инде 1999 елдан башланып бирелә башланы. Иң беренче безнең премия лайык булды безнең Башкортстандан беренче президенты Муртаза Губайдулла Рахимов. Безнең музейга бик күп килүчеләр күп, бөтен республикадан киләләр. Һәм инде менә бер былтырлар килделәр Казакстандан, Төркстандан. Һәм инде безнең шул үзебезнең райондашларыбыз килә, күрше Янсура районыннан киләләр. Һәм башка кала райондарынан. Зәйнәп апайның тормыш юлын хүрәтләгән әдәбият, язылган китаплары ошо безнең музейыбызда тупланган. Монда инде аның аудио, видео запислары ла һаклана, аның шәхси әйберләре, аның документлары, фотолары. Безгә килгән кешеләребез һәрбере үзенең теләге менән менә безгә ошында язмаларын язып калдыралар. Менә былтыр килгән Төркиянең укытучысы менә язмаһын язып калдырды, үз телендә язган. Һәм безнең менә райондан килгән лауреаттарыбыз, агыйнәләребез исемдән килделәр былтыр, Марактан килделәр. Шулар һәрбере менә безгә ошол китабыбызга язып калдыралар үзләренең теләкләрен, үзләренең тойгыларын. Без яңартып барабыз. Яңадан тегеләрен архивка халап куябыз. Ул безгә как экспонат һәм тоже не булып тора. Музей буенча сәяхәт, язылысы хакында хатирәләр, изге теләктәр, йыр-моң менән хугарылган кисә барышында яңа лауреаттарга премия тапшырылды. Быелгы лауреаттар исемлегенә Мурадым район гәзитенең яуаплы сәркәтибе Гөлназ Сәйетбатталова һәм Мурак 1нче һанлы мәктәбенең рус теле һәм әдәбияты укытучысы Алһу Халитова исемнәре өстәлде. Гөлназ Сәйетбатталова күп елдар район гәзитендә уңышлы эшләп килә. Уның мәкаләләре халык тормышы һәм булмышы менән тыгыз бәйле. Сәркәтиб эшен башлагас та Гөлназ Миәхмәт кызы каләм эшен калдырмай. Зәйнәп Биишева премияһына лайык булуыма ихлас шатман. Бындай мәртәбәле премияга лайык булу ул шул хәтлемдә зур шатлык, куаныс. Икенче яктан ул индәргә олы яуаплылык өстәй. Мурадым гәзитендә эшләгәнемә хәзер инде быел 13 ел була. Ошо елдар исендә Күгәрсен кешеләре турында байтак ятым. Шуны бына былтыр Бөек Киңүрнең 77 еллыгын бер генә ветеранга каршыларга насип булган бит инде. Август айында ул да вафат булып куйды. Бакыйлыкка күскәндән шундай уйга төштем. Менә бит инде бәхетле буын, Бөек Ватан сугышы һәм тыл хезмәтчәннәрен, ветераннарын күреп, аралашып яшәргә насип булды. Абына безнең балаларга бу хакта хыялланырга гына кала бит инде, белекерәк, яшәрәк буынга. Шуга ла бына бүтән язгандарымды туплап, инде дә Бөек Ватан сугышы ветераннары турында язгандарымды тупланым. Адак инде тыл хезмәтчәннәренең дә сафы елдан ел һирәгәя бара бит инде. Уларның турында язгандарымды куштым. Шуннан соң хугыш балалар турында язгандарымды ла
бергә туплап, китап итеп сыгарырга хыялландым да, тормыш иптәшем әйдә сыгар дигәс, тарихта калыр исемдәр дип атала ул китабым. Алһыу Салават кызы укытучы һөнәренән тыш район эсендә үз эшмәкәр язучыларны берләштергән олы өйек буенда әдәби берекмәһен етәкләй. Яңнан яңа туган язучылар ошы берекмә аша үзләренең иҗатын халык күңеленә yetkirib килә. Литературное объединение Кугарчинского района, которое называется Олуик Буинда, существует у нас с 2018 года. Мы очень рады, что у нас в объединении есть наставники. Это Талгат Глянович Шимгулов, Зульфия апай Хайбулина, Галия апай Алимгужина. Мы равняемся на них, смотрим и при помощи своего сотрудничества и своего творчества работаем с детьми. Проводим мастер-классы, конкурсы, растим, можно сказать так, молодое поколение, в надежде, что они не будут заняты плохими делами, будут сами что-то писать и общаться между собой, искать во всем только хорошее. Я очень благодарна комиссии по соисканию литературной премии имени Зайнаб Бишевой, что они сочли меня достойной этой премии. Желаю всем крепкого здоровья, долгих лет жизни. Читайте нас, приходите к нам в гости. Яңа лауреаттарга ижади үрдәр эштәрендә уңыштар теләп калабыз.